от всей души, от имени правительства, от себя лично я приветствую вас и говорю: учитесь, созидайте, дерзайте, потому что завтра Татарстан будет принадлежать вам. Укыгыз, білімлі болыңыз, тәрбиелі болыңыз. Біз сізні республикада ертеге зор жетекшілер, фән кішілері, бизнес яғынан эшмәкәрләрне көтәбез. Шуңа күрә аны укып кына эшләргә була. Шуңа күрә аларның бурычлары зур. Әгәр дә өйләрендә әтиәниләр, безнең укытучылар һәм җәмгыять ярдәм итсәләр, берничә елдан соң без алар арасында республика күләмендә ишетелгән исем-фамилиялар табарбыз дип.